Сабадан 5 километр ераклыкта орнашкан булса да, Мәртин авылын анан хәтта күп кенә саба кешеләр дә кай икәнен белеп бетермиләр. Мин бәләк чакта шундый бер кызыклы хәл булган иде. Кемдер авылда артып китте дә, скорый машинасы Мәртинне таба алмыйча йөргән иде, шундый кызык тоелган иде миңа. Бу аңлашыла да, чөнки Мәртингә турдан басу юлы гына бар. Әгәр турдан төшсәң 5 километр. Без инде җәйкәне шуннан йөрибез. Һава торышы начар булган вакытта инде без Килдебәк аша, Токтар аша әйләнеп төшәбез инде. Алай бер 15 километрга җыела торгандыр инде. Әгәр дә тарихка кирип китсәң инде, Мәртин турында беренче искә алулар ул 1678 елларга бәйле. Авыл инде Казан ханлыгы, авылга инде Казан ханлыгы вакытында нигез салынган дигән фикерләр бар. 1930 елга кадәр Мәртин авылы ул инде Ташлы елга дигән исемне йөрткән дигән фикерләр бар. Аннан соң инде Мәртин дигән исем аңа ябышып калган. Мәртин исеменең барлыкка килүен Мартинов дигән кешенең фамилиясе белән бәйлиләр инде. Нидер хәрби кеше булган Мартинов дигән. Аңа инде ялгышмасам моннан ничектер җирләр биргәннәр, шуннан инде урман җирләре бүреп биргәннәр. Һәм шуның исеме белән инде бәйле булып калган Мәртин авылы. Мәртин авылында иң күп кеше яшәгән вакыт нәкъ менә шул 20-нче гасырның башларына туры килә. 1920 елгы язмалар буенча инде Мәртин авылында 598 кеше яшәгән. Менә мин хәзер Мәртинне карап торам. Ничек шушында 600-га якын кеше сыйган икән дип, менә үзем дә ышанмыйча утырам әле. Бүгенге көндә дөресен әйткәндә мин Мәртин авылында ничә кеше яшәгәнен белеп тә бетермим, ләкин Мәртин авылының иң өлкән кешеләрен әйтә алам. Иратлар арасында ул Инсаф абый белән Рәис абый, хатын-кызлар арасында инде Җиһания апа. Мәртиннең иң гөрләп торган вакытларында, менә шул инде 20-нче гасырның башларында Мәртиндә кибет булган, мәчет булган, аннан соң Мәртиннең горурлыгы булган тегермән булган. Һәм инде шушы авылда кичкенә генә 3 кибет тә булган. Алар кайларда булгандыр, без бер кибетнең кая булганын беләбез инде. Башкалары мин үзем кая булганын әйтә алмыйм. Бүгенге көндә инде авылда кибет юк. Ләкин авылдашлар үз көчләре белән авылга мәчет салдылар. Шушы авылдан чыгып киткән кешеләр берләшеп инде. Һәм инде район безгә мәдәният йорты салып бирде. Шушы кичкенә авылда димәк мәчеттә мәдәният йорты да бар. Хәлләр ничек? Саламдары. Бер салам. Хәлләр. Без сәгать сине бераз тарихка. Көтеп алырга телибез әле. Рәхмәт, рәхмәт. Ничәнче елга? 33-нче елның 3-нче январында туган. Ничә яшьсең син хәзер? 88 яшь. 88 яшь? Субханалла, син иң өлкән ират. Юк, авылда иң өлкән шул. Рәис абый синең белән яшьтәшме? Кескин туган, ноябрьдә туган. Ул синнән яшьрәк. Яшьрәк. Хатын-кызлар арасында кем? Җиһания алды. Ул сездән дә Сәйдәп абый 30-нчы елга. Җиһания апа ничәнче елга? 30-нчы елга Җиһания апа. Инсаф абый, бер сорау бирәсем килә име? Син бит гомер буе Мәртиндә тугансың. Шунда яшәдем, шунда. Синең төп йортың инде бераздан тегендә. Яркалыгына. Син Мәртиннән чыгып китеп, иң еракка кая барганың бар? Солдатка, 4 ел солдатта хезмәт иттем. Светловскийга трюктерге барып кайттым. Тагы өйгә ял йортына Кабардино-Балкариягә барам. Шул иң ерак име бит? Иң ерак шунда. Әйдә, сорыйм әле, синең ничә анагың бар? Син хәтерлисеңме? 15 малай. 15 анагың бар. Анакчыкларың да бик күптер инде. Рәзинәдә бар, тагын да бар. Ничә икән? Елларда üçü var, indi var. 15 анагың бар, бер 3 анакчыгың бар. Субханалла, субханалла. Әле ничәсең? Нәрсә маташтырасың? Беләсеңдә, 8 курабы. Әле һаман да киңәергә исәбеме? Киңәергә зурайырга. Тор бит, киңә зур. Җилек сөясебез. Аны аяк кием куярга урын юк. Менә миңа Хатмулла абый әйтте, Мәртиндә 598 кеше яшәгән дип 1920 елларда. Мин ышанмыйм аңа, монда кайсы җиргә сыйып беткәннәр икән алар? Белгәндә 120 хуҗалык кешене сорап чыгалар. 120 хуҗалыклы авыл. Bappe. Kylian Mbappe. Хәзер барабыз.
Шунда клуб бер яңа салынган. Мәртиннең иң зур горурлыгы һәм иң зур байлыгы миңа калса, ул Мәртиндә яшәүче һәм Мәртиннән чыгып китеп каядыр читтә яшәүче, ләкин үзен Мәртиннеке дип санаучы кешеләр. Мәртин ул безнең өчен ниндидер бер эпицентр теге, тарту кешенә ия бер урын. Без шушында бөтенебездә каяңна чыгып киткән булсак та бөтенебез шушында Мәртиндә җыелабыз, күмәк эшләр башкарабыз, рәхәтләнеп бергә күңелле очрашулар үткәрәбез, концертлар куябыз, рәхәтләнеп ял итәбез һәм үзебезгә ниндидер теге яшәү көче алабыз. Яшьләрчә әйтеп әйтсәк инде ул Мәртин безнең өчен ул место силы. Син җәйне монда үткәрәсең, Эмир Кыяпа? Качан кайтасың син? Мен майда кайттым, елдар кайтам. Мен аяктан чыгылганчы, жан тәсlim кылганчы кайтарып куймай икән иеме. Әле Аллага шөкер, ие бар, үзебезнең ишек, үзебезнең җай. Качан торасың син? Мен автоузларда Ярый, ярый. погодалар ничек булай? Ярый, күрешербез. Әле Алла берсә. Кыяпа Казанда яши, ләкин һәр җәйдә монда кайта Мәртингә. Мен әйтәм бит, майда кайта, октябрьгә хәтле, суыкларга хәтле шушында тора Мәртиндә. Сагына Мәртинне. Бер җәйдә калдырмый, һәр җәй кайта. Байлар сабасында яшәүчеләр дә, сабаның башка авылларында яшәүчеләр дә Мәртин халкының бердәмлегенә соклана. Мин моның ике сире бар дип уйлыйм. Беренчән, Мәртин халкы кеше саны буенча бик әз санлы авыл. Шуңа күрә җитмәсә анда бөтен кеше бер-берсенә туган, шуңа күрә дә без бердәм. Икенчедән, безнең бердәмлекнең сире шунда, Мәртин халкының күп кешесе бит Мәртиндә яшәми. Әгәр дә без барыбыз да Мәртиндә яшәгән булсак, без бер-беребездән туеп беткән булыр дигәндә. Болай без барыбыз да бергә җыелабыз, барыбыз да бердәм. Менә бүгенге көндә Мәртин авылы яши дип әйтергә була. Ул сулый һәм ул әкренләп үз көенә ага.